Исленмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Роза Хабибуллина олға таба қой бір темалар турында қысқаша. Автобуста йөрү үшін күреш. Пассажирлар ошыгыш сәгатьләрдә тулып килгән автобуслардан зорлана. Шәһәр җимерек, газ, су, ут юк. Чоллы волонтеры үз командасы белән Лисичанскида яшәүчеләргә ярдәм күрсәтә. Автобуста йөрү үшін күреш. Җәмәгать транспорты пассажирлары ошыгыш сәгатьләрдә тулып килгән автобуслардан зорлана. Кайберәүләргә үз маршрутларын уздырып җибәрергә һәм икенчесен көтәргә туры килә. Шулай ук чаллылылар автобуслар хәрәкәте интервалын киметүне сорый. Урамда суык, бүген җәмәгать транспорты өчен иртәнге тикшерү вакытында без дә моңайнандык. Тулырак безнең материалда. Тәҗрибә сыйфатында Шулман проспекты сойланды. Шәһәрнең бу проспектында җәмәгать транспорты пассажирларының сайлау мөмкинлеге күп түгел. Монда бары тик аз сыйдырылышлы автобуслар гына йөри. Утром всегда выхожу, утром всегда автобуса не бывает. Вот ждешь по 20 минут и больше. А зимой это вообще холодно же. Общественный транспорт, который у нас есть, это «Газели», они все переполненные. Бабушки, женщины, особенно женщины с детьми, просто ждут минут по 20-30. Киләсе тукталышта Халыклар дуслыгы проспектында да пассажирлар агымы һәм тулы автобуслар белән шундый ук хәл. Автобусы очень сильно переполнены. И из-за этого выталкивают. Автобусы иногда жду очень долго. Но бывает ждем по 20 минут автобус. Маршрутки обычно все забитые. Опаздываем на пары. Иногда. Рейтның йомгаклау ноктасы 40-нчы комплекс тукталышы булды. Биредә җәмәгать транспорты пассажирлары автобуслар паркын тулыландыруны сорыйлар. Постоянно битком ездим, в больницу вот мне надо вот сейчас. Вот не смогла я сесть. Видите, постоянно так битком сидеть даже невозможно. Таким старикам вообще плохо. Безнең эксперимент сәгать ярым дәвам итте. Автобуслар шактый тиз килеп туктаса, шулай ук тиз тула да. Бүген безнең белән транспорт һәм элемтә бүлеге башлыгы булды. На остановке 31-й комплекс сегодня были, что необходимо изменить расписание, увеличить количество автобусов 42-го маршрута. По всем выездам принимаются меры и, соответственно, если есть необходимость, расписание будет регулироваться. Мәләкәсар ягындагы кебек, Максим Парамонов сүзләренчә, иртәнге сәгатьләрдә анда пассажирлар агымы зур, шуңа күрә расписаниягә үзгәрешләр кертелгән, хәрәкәт аралары да кыскартылган. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чоллы волонтеры үз командасы белән Лисичанскида яшәүчеләргә ярдәм күрсәтә. Активист берничә атнага туган шәһәренә ялга кайтты. Шуннан соң ул янә Луганск Халык Республикасына юл тотачак. Сүз кем турында барганын хәбәрчебез сөйләр. Рөстәм Гатин Лисичанска үз командасы белән бергә октябрьдә китте. 2 ай чамасы вакыт узгач ул туган шәһәренә кыска гына ялга кайтты. Подстроил свой приезд к дню рождения супруги. Да, это был такой небольшой подарок на день рождения супруги, мой приезд. Конечно, все очень тепло встретили. Успеваю только от одних родителей к другим родителям приехать. Везде все столы накрывают, конечно, кормят. Лисичанскида Рөстәм Гатин үз командасы белән бергә тыныч халыкны кайнар аш белән тәэмин итә. Чоллар шәһәрне тулысынча ашатучы бердән-бер төркем. Башта алар 1000 кешене ашата, ләкин 2 атна эчендә аларның саны 5 тапкыр арта. Алар балалар, өлкән яшьтәге кешеләр, инвалидлар, җирле хакимият эшчеләре, медицина хезмәткәрләре һәм шәһәр хастаханәсе пациентлары, шулай ук автоколадан киткән хәрби хезмәткәрләр. Да, мы работаем под взрывами, под гранатами, под ракетами. Такое чувство, как будто мы работаем рядом у нас, например, с Майданом, где в салют запускают. Просто этот салют не заканчивается целый день. Он долбит, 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 долбит. Вот. Окна звенят, шум, грохот стоит такой нереальный, но мы потихонечку к этому привыкаем. Булар барысы да команда белән бергә эшләү нәтиҗәсе. Рөстәм Гатин алардан башка булдыра алмый иде. Ул үз командасы белән горурлана һәм аларның үзе белән бергә булуларына бик тә шатлана. Көн саен команда иртәнге сәгать 4-тә тора һәм урынга чыга. Лисичанск җимерелгән, халык берничә кат юрган астында йоклый. Учакларны өй эшләрендә үк ягалар дип сөйли Рөстәм. Страшно вам? Да. У меня такое уже. Я здесь всю войну пробовал, он уезжал. Ага. Уже не страшно с иконкой? Ну, особо уже нет. Ну, но когда бахкает прям сильно,
Когда Тогда мама да, находится уже. там Всё равно у дедушки с бабушкой, а ты один гуляешь, страшно, когда бабка сидит. Шолы шефлы һәм гуманитар ярдәм күрсәтүдә актив катнаша, продуктлар белән тәэмин итә. Ул ачык телектән исә Рөстәм Гатин үз командасы белән бергә Лисичанск халыгы өчен ризык әзерли. 2 атнадан соң ул янәдән анда китәчәк һәм тагын Шолылар Луганск халык республикасында яшәүчеләрне ачлыктан коткарачак. Бергәләп, аерым-аерым гына моны эшләп булмас иде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бар кеше дә җитеш уңайлы тормыш турында хыялланам. Хыялларны тормышка ашырырга вакыт. Монда исә эксклюзив җиһазлар йорты ярдәм итәчәк. Анда сез корпуслы һәм йомшак җиһазлар, шулай ук интерьер өчен әйберләр таба аласыз. Кибет City Mall сәүдә күңел ачу үзәгендә, 3-нче катта кинотеатр янында урнашкан. Салонда классик стильдан алып заманча стильгә кадәр әзер дизайнерлык эшләре тәкъдим ителә. Корпуслы һәм йомшак җиһазлар 30 иң яхшы җитештерүче фабрикадан экономнан премиум класска кадәр интерьер әйберләре. Алай гына да түгел, эксклюзив җиһазлар йортында клиентларның эскизлары буенча да җиһазлар җитештерелә. Спальные гарнитуры, прихожие, гостиные, шкафы-купе, встраиваемые, не встраиваемые, то есть индивидуальные размеры, индивидуальные параметры, то есть, да, кухонные гарнитуры, опять же таки, столы, стулья, то есть можем найти все. Тагын бер яхшы яңалык, бәяле белүчеләр һәм коллекционерлар өчен эксклюзив җиһазлар йортында шоуларны 80-70 елларның чын антиквар әйберләре көтә. Аларның күбесе бердән-бер нусхада. Һәр теләүче бирегә килә һәм барысында үз күзләре белән күрә ала. Здесь такая, красивая мебель, сделана как бы деревянная, из дерева. И довольно-таки недорого. Антиквариат, да, привлекло все это и прямо, и уже, допустим, если я собираюсь там дом построить, так, то уже примерно так, тоже вот бы красиво это смотрелось. Үзенчәлекле аксессуарлар, зауыклы шишелешләр һәм заманча технологиялар, эксклюзив җиһазлар йортының өстенлеге булып тора. Тагын бер күңелле бонус салонда яңа фатирларга, күчешүләргә, яңа өйләнүчеләргә, пенсионерларга, физик мөмкинлекләре чикле кешеләргә һәм күп балалы гаиләләргә ташламалар гамәлдә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. 15 декабря. ДК КамАЗ. Легендарный мюзикл «Призрак оперы». Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Премьера. Галимҗан Ибраһимовның алмачуар әсәре буенча эшләнгән Торлан фильмы 2022 елның декабрь аеннан кинотеатрларда. Яшь чикләве 6+. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Внимание! Грандиозная распродажа мебели, товаров для дома и сна в мебельном центре «Соло». Все в наличии и со скидками до 70%. Стильный диван 49 990. Это реально. МЦ «Соло» 4110А.